Dostlar, туганнар һәм паси туганнар, хәерле көн. Бүген 30 август, бүген республика көне. Бүген шәһәр көне һәм шул уңайдан бәйрәм чаралары Казанда дәвам итә. Бүген чаралар бәйрәмен башлап җибәрә Уйнагыз гармуннар фестивале. Гадәттәгечә үтә Камал театр каршында яңа бинага күченсә дә инде Камал театры менә шушы мин кичәге бер чарада иске бина дип әйттем. Иске бина дип әйтү дөрес булмас. Бу Камал театрының тарихи бинасы һәм хәзер монда халык җыелышы, төп вакыйгалар бара сәхнәдә. Ләкин такси белән төшеп утырдым һәм карыйм, беләсезме кемне очраттым? Барыбызга да яхшы таныш булган Мәскәүдәге Нур фольклор коллективы җитәкчесе Алсап Фатхуллина. Менә монда да ул халыкны үз тирәсендә җыеп җырлата. Әйдәгез бергә карыйбыз. Алсап безне күреп алды, барып исәнләшик. Сәлмүтә. Мин әйтәм, бөтен җирдә үз авызына карата мин әйтәм Алсап. Нигә барамсызлар? Парадка барам мин. Сәгать ничәдә була? Ярый. Әйе, мин башта яңгыр дип куркып утырдым өйдә. Үтеп аягым чүшләп, аны газета тутырдым. Кая? Газета тутырган. Моны кидем, чүшләндем. Халык күп әйме? Яңгыр булса да шаккатып. Kim bu? Alsap, kim bu? Bu mu? Bunu... Yok, siz kim bulasınız? Minne. İyi. Aytmayın mı? Ne şuşunda yemişi? Mene şuşunu bile kirini yaşattı. Mene bir zarlı bir. Sonra ne yapısıyla? Ben buna sizge. Bir kazanlar. Kazanlar. Alsap'ın paklonnigisiniz. Ay bunun paklonuyum. Kuruga siyindim. Koyun bilesiz, koyun kurup bilesiz onu. Mene şuşunda. Şundan. Hadi söyleştik biz hanımla. Mini jivermiler değil. Meskenler değil. Хәзер кирдек. Бәйрәм чарасы үтә торган өлешкә. Бүген кеше зонтикта. Минем зонтик булмаса да менә капюшон бар. Монда хәзер сәхнәгә чыкты. Куялы. Хәзер күрсәтәм. Бәлки тавышыннан таныйсыздыр. Айдар Галимов сәхнәдә. Borçum bulsa tülep Zengər şəşər minə uşaq Elias gittik, korek sağın. Nerseler var mı da? Keyfiniz yaxşı mı? Keyfiniz yaxşı mı diyeyim? Hayır. Ben sizde gelin burada. Millet yığınına kildiniz mi? Я специально сама шла. Ого! Когда? В этом году? Да. Tatarça siləşmişsiniz, değil mi? Olmayayım ona. Qoşa siləşə başlayırsınız Tatarça. Эйдәгез киләсе елга Татарча сөйләшә торган дип сөйләшик. Расскажите, а как вообще, для чего, почему, что вас подвигло сделать этот фартук? Или алъяпкыч? Видимо, возраст. И, видимо, уже опыт, знания. И хочется вернуться к истокам. К истокам. Ну, у меня бабушка так вышивала. Прабабушка. А откуда вы знаете, что они так вышивали? У моей прабабушки было такое платье, правда, черное. Ага. Вышито точно так же. И там был крючок, и ковровая вышивка. А это, получается, у вас платье от бабушки, оно сохранилось? Нет, это мое создание. Мое У создание. меня в памяти с детства есть платье прабабушки в черном цвете с такой же похожей вышивкой. Казанда республика көне уңайына чаралар инде шактыйдан бара. Кайсы гына чараны алсак та пишән базары булсынмы, менә шушы бу мәхәллә дип язылган творческое пространство, иҗади киңлек бөтен җирдә тәкъдим ителгән кул эшләре һәм мин карыйм, һәрвакыт төрле кешеләр, ягъни бөтен чараларда да бер кешеләр йөрми. Менә шунысы игътибарга лаек. Димәк инде татарлар тик тормыйлар, һәрвакыт нәрсәдер эшлиләр һәм җитмәсә тапталган әйберләр дә түгел. Гел яңадан яңа әйберләр. Татар халкы бик креатив дуслар. Лайк моның өчен. Кайбер әйберләр инде күргән бар. Ләкин менә бу әйбер минем күземә чалынды. Игътибарымны җәлеп итте. Ул да булса курчаклар. Бу нинди шундый матур курчаклар ул сезнең? Bu kuşaklarına benim en iyi mişli. Ого. Bu
полностью курчак, кулыşı. Her kурчак 30 сантиметр. Bu başları eğlenme. Bunları ayrım pavarodniyalarının Қызық. Kun var ayak giyimleri. İki yaklı kulmegi. Fartukları mine şunday motor. Oho. Şunday motor kırfetleri mine. Olkaları da var. Muinsası var. Çulkularına kadar var. Çeşlerinde. Sumkısı var. Bu kuşak bizim meysereyiz. Mesela her bir koşakның o'z ismi var mı hele? Başkalarının isimleri mesela nişik? Bu Bulat bilen mesele. Zengarsızlıktan. Bu bizim leyse. Leyse. Қызық. Alışlar var, buzuk sunucular var. Bu bir interyerni, pul işi buğaç, unitreman tugel. Buzuk sunucular var, но пока редко покупаем. Әйе. Ну, әгәр дә бала чага уйнарга теләсә, уйнап буладыр бит инде булар белән. Bular, но bu күзне шатландыра торган кушаклар. Интерьерный. Bizim менә монда ягырны күргәнегез юк әле. Булар әле бер кайчан да чыкканы юк базарга. Менә бу элек шеш кап дип аталганнар. Әйе. Толымнарын каплап йөргәннәр кызлар күстемәсенге. Менә мин Бу башкортларда булган, әйме? Башкортта гына түгел. Татарда булган, әйме? Әйе. Казанда бәлки булмагандыр, Әйе. ләкин башка регионнарда булган. Менә мин аны татарский костюм этабынан кыдым, өйрәттем. Менә шуннан ясап алып чыктым. Ә нинди материалдан ясалган? Төрлесе бар, төрлесе бар. Менә бусы бар хәтта, менә бусы замша. Булар просто текстиль бар, бусы атласный материалы. Ә безнең әбиләр заманында нинди материалдан ясалган микән монда әйберләрне? Мамыктан. Мамыктанмы? Бу киндер булган инде. Ничек дидегез әле моның атамасын? Шешкап. Шешкоп. Қызық. Менә сездә дә бар. Мин моны күптән түгел кайдадыр күрдем әйме, ләкин безнең халыкта түгел. Менә шу башкорт булды микән? Аларда менә ул киң таралган, әйме? Бездә әле менә сез кертүче генә әле бу әйберне. Уйнагыз гармоннар фестивале. Фестивальнең үзенә бик барган юк, чөнки кеше бик күп. Якын килеп булмый, ләкин минем артымда күрәсез, гармончылар парады хәзер бара. Алсапа Фатхулина әйткән иде, шулай парад булачак дип. Менә хәзер шушы парадка кушылып, бергәләшеп, җырлашып, ялгышмаса менә Бауман урамыннан башланырга тиеш ул. Һәм дәвам итәчәк Кремльгә кадәр. Хәтта светофорда да туктап алып, вакытны бушка уздырмыйлар, менә шулай җырлыйлар. Бу Сабан туеннан ким түгел. Минем артта күпме кеше, алда күпме кеше. Минем менә шушы уйнагыз гармоннар фестивалендә булганым юк. Беренче тапкыр, шуңа күрә белмим, башка елларда шул кадәр зур масштабта үткән микән бу парад. Белмим, но менә быел белергә мөмкинлек бар. Менә Курайшы абзый. О! Курайшы абзый бийтә монда халыкны. Хәзер гармончыларны тезәләр. 5 кеше. Кемнәр бар? Матур апалар, матур егетләр, абзыйлар. Алсапа һәр вакыттагыча алда, һәр вакыттагыча беренче. Менә шулай Мәскәү татарлары булдыра. Артта Габдулла Тукай һәйкәле. Һәм менә шушы Габдулла Тукай һәйкәле яныннан башланачак гармончылар парады. Халык менә тамашачы да бар. Әле өйдә утырганда ярты сәгать элек кенә мин бу кешене телевизордан карап утыра идем. Инде хәзер менә ул үзе йөри. Барып исәнләшик инде, әйме. Ул да булса татарлар тапшыру һәм халкның минем тапшырулары аша барыбызга яхшы таныш булган Ләйсән апа Садретдинова. Беләсез бит инде аны, әйме? Таныштырып торасы түгел. Ләйсән апа, исәнмесез?
Мен әлі ярты сағаттылық кіне сіздің телевизордан қараған едім. Tanıdınız mı? Şu Primo'dan bana bit. Әйе шо. Aman işleyeyim. Hele de şu var. Мен сіздің видеоға түсірем әлі, өзімнің блогқа. Биыл бит бірінші тапқыр bütün татарлар командасына шанып тапшырдылар, әйме? Или башқа елдердің бар иде мо? Әйе, Татарлар редакциясы birinchi bo'lib shu O'ynag'iz Garmonlar festivalin to'ridan to'g'ri efirda ishlaydi. Birinchi tapqir bit, әйме? Birinchi topqir olib boruvchilar Eldar bilan Elvira birinchi topqir. Men endi yil sayin. Endi hozir televideniyada 20 yildan ortiq. Shuning uchun O'ynag'iz Garmonlarga bu yil 40. Mening xalqim mening topshirig'imdan 20. Әйе. Mana shunday yubileylar bilan hamon shulay davom etib ishlaydi. Лейсан апа, ең актив татарлар қайсы төбәктә яши дип уйлыйсыз Россиядә? Сез бит инде кат-кат иңләп чыккан бөтен илне. Менә кайсыларны сез үрнәк итеп куяр идегез? Менә шуларга тигезләшергә кирәк дип. Bilasizmi, o'rnak etib qo'ya olmayman birsida, chunki ular barisida o'rnak. Qo'yda tatar shunda aktiv, qo'yda tatar shunda ko'ngilli ham motor yashaylar. Men birsida ayirib ayta olmayman. Shuning uchun oshulanmag'iz endi. Ярый, курсудан куры чыктыгыз инде. Ярый, рәхмәт бик зур. Менә Лейсан апаны әллә кайдан танып алалар, чөнки бу аның шундый урысларда сүз бар бит, целевая аудитория. Ягъни татарлар тапшыру, минем халкым минем тапшырулары акша. Бүтән ил татарлары аны белә. Шуңа да менә югыйсә турыдан туры эфирдә ул эшли. Башка точкага чабарга кирәк, ләкин барыбер күрәсезме, видеога төшәргә барыбер җай таба. Аның өчен шулай лайк куябыз. Кызык хәл. Ялып тора светофорның кызыл уты. Ләкин халык барыбер зур ташкын булып ага. Мин үзем ул вакыйганы күрмәсәм дә 90 елларда суверенитетны яклау булган бит. Монда Казанда. Менә минем күз алуымча хәзердә эзләп табасы булыр әле шул суверенитет елларын күргән кешеләрне шул көнгә охшаган микән, юк микән бу кеше күплеге ягыннан. Менә алда да тукталышта халык басып тора, шак каталардыр инде нәрсә микән бу дип. Монда менә хәер сорашып торучы да бар. Карагыз. Ләкин беркем дә хәер бирми аңа. Әгәрдә шушы хәер сорашып торучы абзый гармонда уйный торган булса, менә ул чакта бирерләр иде акчаны, яхшы эшләр. Ягъни эшсез торгач беркем бер тиен дә бирми аңа. Шулай бит инде. Әнә халык аптыраганский. Видеога төшереп тора. Без хәзер төштек. Бауын астындағы жер асты кешеу арқылы өтеміз. Халық қырайдан ғана барып қарсы жақтан. Кеше сұқмағынан барған шекілі. Әміне O'ynag'iz Garmonlar шолай жайылып, бүтін жер асты кешеуін толтырып баралар. Халыққа қызық бейт, бүтінсі видеоға, фотоға түсіріп тұрады. Демек, бұл шара елға бір генә тапқыр өтәргә тиеш түгел. Мәсәлән, кварталға бір өтсә, яисә башларга кирәк bir topqir түгел, мәсәлән, елына 2 тапқыр. Bir topqir түгел, хотя бы 2 мәртәбе. Елынамы? Hayır, хотя бы. Сіз қайдан өзігіз? Biz Samar өлкәсе Камышлар районы Иске Ермек авылында. Ну, bir topqir гына әз дип уйлыйсыз, әйме? Әз, конечно. Сіз елда катнашасызмы монда? Hayır. Мин чөнки беренче тапқыр. Халык гелдә шулаймы? Елдагыча шулай күп буламы? Әле быел гынамы әле? Әзрәк. Быел әзрәк тә менә әле. Бу халык белән бергә әйтәм. Халык та күп Bu бара. мероприятие 2010 елдан бeri бара. Түгәрәк куя. Әйе. Элегрәк bütün Россиядан катнашучылар гына среднем 1800-2000 кеше буладыр. Потому что коллективлар бик күп. Әйе. Ну, Я, менә бу парадны әйтәм әле. Менә бу bu парад. парад бик әйбәт. Монда кеше күп. Ну, түгәрәк oyunda әзрәк инде, әйме? Кайда туктасалар да шунда биргә генә торалар. Әнә, халык ничек аптырап, сокланып бәлки видеога төшерә, фотога. Әнә тегендә башы шушы колоннаның. Әнә тегендә ұшы кырые күренми әле. Күрсәгез җәмәгать журналистларның ничек мәскә, операторларның эшләгәнен хәзер күрсәтәм сезгә. Әнә. Монда парад бара. Монда менә
Аттыра. Юта дәҗә җитә. Юта дәҗә җитә. Җырлагыз. Siz молодцы. Уфа казаны. Улдырасыз. Молодцы. O'sha apparatning boshida yetakchilik ita butun dunyo Tatar Kongressi boshqarma komiteti raisi Danis Shakirov. Hozir apparat mening ortda, boshda apparatning o'rtasida edim. Andan so'ng shupurtqina aylanib uzdim-da. Hozir men apparatning eng oldidan boram bo'lib chiqa. Yo'lning marshruting yolg'ishmasa mayli yartisi gina o'tildi. Ana leysana pasilab turaydi. Sili. Belgili bu benim hozir turdan tur efirda chiqmay. Lekin mana bu vaqtda siz Laysan opani televizordan, TMVdan qaraysiz. Men sizga mana shunda H'dan reportaj orqali ko'rsatdim. Oldan ana ДПС xizmatkari bora. Mana bit kolonnani yetaklik Danis Shakirov tugul. Mana bu ДПС xizmatkari. Onda bit bağımlılarımda turistlar ko'p yürüyor. Mana bütün kishi mening ortimdagi yigitlar da fotoga tushira, videoga tushira. Bu bit shunday naq mana bu shorani turistik yoqdan tanıtırga ham kengroq jayildirga kerak. Bütün kishi fotoga, videoga tushira. Turistlarni jalb etish uchun istamak shunday yaxshi bir shora bo'lar edi. Bu O'ynag'iz Garmonlar festivalining naq mana apparat ulushi. Shulaymi? Oshuymi bu sizga? Aybatmi festival? Silasha bilmaysizmi? Ha? Silasha bilmaysizmi Tatarcha? Silashasizmi? Siz nechaksiniz sizga bu apparat? Aybat. Necha bo'lsangiz kelmadingiz garmon bilan? O'ynay bilasizmi? Yo'q. O'ynamaysiz, bilmaysizmi? Bilmayman. Iranirga sum tugul. Ajrlaysizmi sen? Ajrlaysiz. Qaysi jar yaratgan sizning eng yaratgani? Hay. Eng yaratgan deb chigaydi endi. Mana Jarlarga. kim narsa ajrlashmoqchi jarlar. Tilasa qaysi jarni ajrlay olasiz? Yo'q, yo'q. Yo'q. Avvali yosh chog'imda Daxara bilan jarlaydiryam. Kim bilan? Daxara qo'shilib. Tunidan tinlab qilindi. Jonda bosib tugul. Eng yaratgan kim jarchilar? Dans, Tatar jarchisi kim? Yasam. İlham xotin qizlardan. Neden? Alfiya. Afzalovami? Ye. Az tege kimali jilgan shish Zuhra Saxabiyeva shuymisan? Shunday. Sizga borisi-da shu endi. Allah ekan. Mana shulay do'stlar, borgan yerdan intervyular da yozdirala. Chunki tatarlarning naq mana uyasi ham mujlab turgan o'rni hozir. Qizil svetofor oldi. Baribir boramiz. Bugun tatarlarda privilegiya menda. Biz hatto qizil o'tqa da qo'rqmish yashli otlab chiqa olamiz. Endi yetib kelamiz Kremlga to'ba. Ana tigi boshda endi ko'rina Qo'shayev masjidining monoralari. Ana tiginda Spas monorasi. Ana bora olsa. Qaydan bo'lasiz siz? Oqlanish. Big dertli ansamblda o'zingizda yildoshlik ishlasizmi bunda? Men aytam xalq shoq qotib qarab turasiz. Buni bit yilga bir topqir tugul, 2 yil 2 topqir o'tkazsang da bo'laymi? Tataristondan da yeb garmonchilarni.
Bütün Rossiyadan uq bulmasa da. Biz rayonda yürüyüz. Her avullarda, kurşa rayonlara giderge. Әйе. Gel yürüyüz. Şolay parad bilen mi? Avul uğramlarından ötemiz. Халык şu bit инде bu. Халыкның күңеле бит инде bu, әйме? Garmon bitindi. Әйе. Siz Актанышның кайсы авылынан өзегез? Sefer. Evet günde. Bir başta aptaradım eğitim. Kimler bilen şu kadar ürüleler fotoğa düşerken. Ondan sonra görüp aldım. Граждан kiyimden bulgaç tanımadım. Elnaz bak bilen güzel İdrisova iken. Lakin o men nişik malay bir. Karagız nişik dertlenip. Oh. Şef. Молодцы. Жығылас. Бик дәртлі. Biz ise Kreml'e yakınlaşıyoruz. Mene bunda Kreml. Yani qoplaganlar yoluna traktor bilen, tağın KAMAZ bilen. Biz hazır minemiz, köy minemiz. Spasman arasına topa. Tolga minemiz, lakin kuberekni jırlarga halkның tını da var, kişi de var. Bir barda tertip ol yaptan. Dıxalkıga şulaya kulay koyabız. Dıxalkı olmaya. Ülkelerini dıxalkı deyler. Tatarstan reisi Rüstem Minixanov qarşılarga tiyиш garmonçılarını. Aşığı şeride maşinası da tura. Yangın söndürü нәрсе керек десеңіз, көресіз бит мында нинди каты ышкыннар, нинди күчле энергетика. Алла сакласын, шул күчле энергетикадан бер ут капса. Ярада Хафизовна, халык әйтә, бу чара елына бер тапкыр бик әз ди. Аны күп 2 тапкыр үткәреп буламы мәсәлән? Безнең бәйрәме, безнең барыбер үз фишкасы булырга тиеш. Шуңа күрә Бу минемчә туристларны җәлеп итәр өчен бик яхшы булыр. Мәсәлән, милли фишка Татарстанның. Хәзер бит милли чаралар бик күп. Әйе. Шуңа күрә может быть безгә бәлки безгә ниндидер портал ясап, просто мәгълүмат Яхшы булыр ул. Нәкъ менә милли чараларны таныту буенча. Чөнки мин барам, халык шаккатып видеога төшеп, елмаеп карап тора. То есть халыкта кызыксыну бик көчле. Ярарсыз, бик зур рәхмәт. Ярар, сезгә рәхмәт, Ну, яме. минемчә просто халыкларны җыярга очень. Ярар, сезнең күлмәгегез искиткеч шәп. Дуслар, танымаган булсагыз, әйтәм, бу Татарстанның мәдәният министры Ирада Хафизҗан кызы Әюпова иде. Менә халыкның гозерен җиткердек, җавабын ишеттегез. Журналист, блогер буларак миссия башкарылды. Дуслар, монда бик легендар шәхес. Фәүзия апа, исәннәрмесез? Минем исемем Ленар була, мин татарча блог алып барам. Сезгә берничә сорау бирсәм буламы? Бир. Сезне Фәүзия апа беренчедән аптырап, сезне монда күргәч аптырап киттем. Нинди хәл җилләр ташлады? Нәкъ менә республика көненә дип килдегезме сез? Чөнки сез бит гел сәфәрдә, сезнең социаль челтәрләрдә дә күреп барабыз. Көне шундый бар. Әйе. Беренчедән, мине монда күрү бер дә гаҗәп булырга тиеш түгел сезгә. Юк, чөнки сез гел сәфәрдә Фәүзия апа, шуңа күрә аптырадым. Әгәр әгәр тарихны беләсез икән, мин Юк, әйе. мин бу көнне монда булырга тиеш. Әйе. Чөнки бу минем дә көнем. Бу татар көне. Чөнки менә карадым, мин татарларны күрергә килдем. Чөнки мин Түбән Новгород өлкәсендә яшим хәзер. Бу хәтле халыкны мин бары тик шушы көнне монда гына күрә алам. Татарның бер көне бар инде аның. Урамга чыгып татарча гармон кычкыртып, рәхәтләнеп күкрәк киереп йөри торган. Шушы 30 август.
Аның бүтән көне юк. Бүтән көннәрне урамга чыгып була йөри алмый ул. Менә шушыны күрергә дип килдем мин. Мәйтәм, гомер бара, декларация кабул иткәнгә 35 ел. Вакытта без яшидек, хәзер улгая барабыз. Тагын әллә күрәсең, әллә юк. Исән вакытта халкымны күреп, сәламымны биреп, башымны иеп, Казанны бер тагын әйләнеп китим дидем. Фәүзия апа, Улым да янымда басып тора. исәнмесез. Ирем дә каядыр фотога төшереп йөри. Сезне күрсәтик, Фәүзия Бәйрәмованың улын дип. Фәүзия апа, менә мин шул сөйләп барган идем, мин фотолардан гына күреп беләм, сезнең менә бу 90-нчы елларда декларация суверенитет турында кабул иткән чорны, менә халык күплеге ягыннан, менә хәзерге көннәр 90-нчы еллардагы шикелле идем, халык саны ягыннан, рух ягыннан, күңел халәте ягыннан Халык күбрәк иде. күбрәк иде, әйме? Халык күбрәк иде. Безнең 10 мең кеше чыккан вакытларыбыз да булды, 50 мең кеше чыккан вакытларыбыз да булды. Һәм халыкта рух башка иде. Анда сәяси аң бар иде халыкта. Хәзер бәйрәм аңы гына бар. Бәйрәм генә чыгара. Ул вакытта халык Татарстан дип чыкты. Татарстанга суверенлык алабыз дип чыкты. Күп кеше аның нәрсә икәнен дә белмәй иде. Азат булабыз. Нефт үзе безгә кала. Татарча сөйләшәбез. Мәктәпләрдә татарча сөйлибез дип халык чыкты урамга. Без халыкны оештырдык. Халык булай гына чыкмый ул. Аның белән эшләргә кирәк. Yıllar boyu işledik biz. 88'de işleyi başladık halk bilen. 88, 89, 90, 90'ın avgustunda halkını көтәреп, halk şurnap aldı yukarı sovetini çıkarmadı bir deputatın da deklarasiya kabul etkəç günə deputatlarını çıkardılar. Hem halk deputatlarını qolğa көтәреп alıp gitti Maydandan. Анда миндә бар иде. Фәүзия апа, менә мин берничә ел дәүләт советында эшләгән кеше пресс-службада һәм Фәрит Хәйруллович һәр вакыт әйтә килә иде, татар телен 45 яшендә генә өйрәндем дип. Чөнки Фәүзия Бәйрәмовлар, Марат Мөлековлар тавышка куябыз, ике телдә алып барсын ди. Димәк бит инде Фәрит Хәйрулловичның татар телен өйрәнүендә сезнең өлешегез дә бик зур. Чөнки біз аңа сорау бирәбез, ул татарча җавап бирә алмый. Аңа уңайсыз. Шуннан Туфан аби Миңнуллиннар аны күзгә каршына бастырып әйттереп, мен шулай итеп ул өйрәнде, Аллага шөкер, хәзер матур гына сөйләп китеп барам. Шуңа күрә мин әйтмим, теге бу безнең генә уңыш дип, бу югары советның да уңышы булды. Шәймиев та бик ул вакытта халык белән бергә иде, тырышты. Минтимер Шәрипович тырышты, халык белән бергә иде. Һәм депутатларыбыз да ул вакытта бик менә чын депутатлар иде. Халык арасына сайланган врачлар, укытучылар, yazıcılar, jurnalistler, şular deputat idi 250 kişi, onlar intelligensiya idi, Tatar intelligentları. Şuna göre biz bir bulduk. Halk, deputatlar hem Şeymiyev, hem biz kabul ettik deklarasını, Allah'a şükür. 50 yarı şu vakitte kabul edip kalganбыз, hazır mümkün bulmasıydı. Şolay şol. Фәүзия апа, тагын бер генә сорау, үзе безнең мин туган ягым Чаллыдан, әйме, сез дә озак еллар Чаллыда яшәдегез. Чаллы белән хәзер ничегрәк аралар? Кайтып йөрисезме? Менә кайтып барышыбыз. Bizim Чаллыга кайтып барышыбыз. Чаллыда араны үзмәдек. Çünkü onda benim күпме дусларым, бергә яшәгән кешеләр, иптәшләр дигәндәй. Минем шәһәрем инде. Сөйсәң дә минем шәһәрем. Минем Казаннан киткәнемә бик күптән. Әйе, Бәйрәмова, Фәүзия апа. Чаллыда бик якын, Казан инде тагы да якын. Казан инде башкалар. Аңлашылды. Менә бәйрәм көне мин монда. Ярый, рәхмәт Фәүзия апа. Хәзер монда бик җитди процесс бара. Тизеп бастырдылар бөтен гармончыларны. Хәзер бер оештыручы әйтмешли хуҗа килергә тиеш. Менә Миңнехановны монда хуҗа дип атыйлар. Белегезме, кем хуҗа монда? Һәм хуҗа дип ачыктан-ачык шулай сөйләшеп атыйлар. О, бик модный бер абзый бар монда каршыда. Абзый, сез Төркиядәнме әле? Төркиядәнме әле әйтәм? Төркиянекен кигәнсез. Бик матур килешә. Ни өчен Төркиянекен кидегез? Мына барган идем мин Төркиягә. Шушыннан мына күрдем дә аларның киемен. Бик әллә каян күренеп торасыз сез. Күлмәге дә шуннанмы Төркиядәнме? Юк, аны заказ белән тиктем. Шушы түбәтәйгә туры китереп, әйме? Бик матур булган. Сез үзегез кайдан соң? Без Самар өлкәсеннән. Кайсы район? Камышлар районы, Балыклы авылы. Монда нинди чарага килдегез? Милләт җыенынамы? Мына гармоннар, уйнагыз гармоннар бар. Гармоныгыз кайда соң сезнең? Гармонны бит күтәреп йөргән иде. Булай карарга килдегез, әйме? Аңлашылды. Ярый, рәхмәт. Бик әйтәм, әллә каян балкып тора киемегез. Татарстан Республикасы көне уңаеннан чаралар бик күп. Үтә Казанда менә онытып җибәргәнмен. Мотайчылар парады да үтте бит бүген. Һәм менә шушы аңлаучы Мотайда килергә тиеш. Монда әйтеләренчә хуҗа Миңнеханов гармончылар янына.
алар янына килеп нәрсә эшләр, бергә күзәттербез. Yes, гармончы егетimiz. Ruslar, Poplar, Salamanca, Tatarstan Respublikası Reisine Toyla Garmon topşırılar. Дуслар, күрәсезме, Миңнехановның авторитеты нинди зур. Күпме кеше карарга дип тора, карагыз. Хәтта юл буена да чыкмагыз дип күпме әйттеләр, кеше барыбер. Миңнехановны күрәм дип үрелә карый. Менә тагын кайсы төбәктә төбәк башлыгының авторитеты һәм аны күрәсе теләге шул кадәр көчле микән. Менә җәмәгать, ничә минут тоттылар халыкны, әйме? Халык карап торды, гармончылар җыелды. Ахыр чиктә Миңнеханов 2 минут килде дә басып торды да китте. Но аңлашыла, республика көне бәйрәм чаралары бик күп. Ләкин белмим инде. Biraz игътибар күрсәтеп булайды бит инде шул кадәр җыелган халыкка, бигрәк тә гармончыларга. Булды, машинасына утырды да китте. Дуслар, туганнар һәм почти туганнар, уйнагыз гармуннар фестиваленең менә шушы парадына бәйле репортаж тәмам игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт. Ләкин Татарстан көне уңайыннан бәйрәм чаралары бик күп булачак. Шуңа күрә алдагы репортажларны карарга онытмагыз һәм шулай сездән лайк һәм комментарий. Мин бик каты тырыштым, яме?